Кызлар янына якынрак Рәмзәлия Рәзиф кызы Газизованы чакырабыз. Шираттагы котлау хатлары тик сезгә атап язылган. Беренче котлау хаты тормыш иптәшегездән, кызларыгыздан булыр. Югары Яркәй авылында бәхетле гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендә иң кадерле булган, газизләрдән газиз якын кешебез. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез Рәмзәлия Рәзиф кызы Газизованы ихлас күңелдән матур гомер бәйрәме 45 яшьлек юбилее белән кайнар котлыйбыз. Рәмзәлия, кадерлебезнең исеме җисеменә туры килә. Йөзгә дә сулу, күңеле дә матур, безнең өчен иң якын, кадерле, бердән-бер изге җанлы кешебез ул. 1997 елда язмыш үзе безне очраштырды. Бер күрүдән гашыйк булып, саф хисләр, якты уйлар һәм әлбәттә дөрләп янган йөрәк тибешендә яралган мәхәббәтебез бер елдан 1998 елда безнең язмышларны уртак юлга салды. Көтеп алган мәхәббәт җимешләребез, кызларыбыз, йолдызларыбыз, Айгөл, Ирина һәм Алина гаиләбезгә әйтеп бетерә алмаслык шатлык, куаныч, бәхет алып килде. Бүгенге көндә аларга карап юанабыз, аларның уңышларын күреп ихлас сөенәбез. Бүген олы кызыбыз Айгөл югары уку йорты талибәсе. Ирина белән Алинабыз югары Яркәйнең 4нче урта мәктәп укучылары. Инде киләчәктә аларның тик яхшы хәбәрләрен генә ишетеп, яхшы гамәлләрен генә күреп яшәргә насыйп итсен безгә Ходай. Сөеклебез, син гаилә учагын сүндерми, һәрчак җылытып торучы, безнең өчен җир йөзендәге иң яраткан, хөрмәтле, алыштыргысыз кешебез. Кадерле тормыш иптәшем, ягымлы әниебез. Бүгенге матур бәйрәмең көнендә сиңа нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Без сине изелеп яратабыз. Безнең өчен җан атып яшәүең өчен, изелеп торганың өчен, без гаиләң дип тырышып, янып яшәгәнең өчен сиңа зур рәхмәт. Киләчәктә тормыш күгебездә балкучы якты кояш булып, безне бәхет нурларында җылытып, күңел назыңны өләшеп, тагын да озын-озак еллар яшәргә язсын. Синең белән көнебез якты, күңелебез тыныч, килер көннәребез өметле, кояшлы. Без синең белән бик бәхетле. Син ул минем ышанычлы ярым, терәгем һәм якын сердәшем. Өмет тулы якты киләчәгем, шатлыклардан тамган күз яшем. Озак яшә, сау-сәламәт булып, мәхәббәтең белән җылытып. Яшьлектәге кебек сөям сине, бар дөньям, кайгым онытып. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын. Безнең тату бердәм ояга. Пар канатлы булып тигез яшик, бәхет шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды. Җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет шатлык һәм куаныч белән каршылык без һәрбер иртәне. Киләчәктә сиңа күркәм тормыш, санама син үткән көннәрне. Мөмкин булса җыеп бирер идем дөньядагы барлык гөлләрне. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы тормыш иптәшең Рөстәм, кызларың Айгөл, Ирина, Алина. Хөрмәтле Рәмзәлия Рәзиф кызы, тормыш иптәшегез, кызларыгыз әйткән теләкләргә без дә ихлас кушылабыз. Киләчәктә дә сандугачлардай сайрашып, гөрләшеп кенә, күпләргә үрнәк булып гомер итәргә язсын. Кадерле кешеләрегез әзерләгән музыкаль күчтәнәчне кабул итеп алыгыз. 45 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Kaderlem birden birim seni minem Niler gana
битин туган күннең синең җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын күңелемнең бар җылысын бүләк итәрмен барысын җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын бүләк итәрмен барысын йолдызлы иң зур галәмне шәшәк аткан бар гөлне әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын күңелемнең бар җылысын бүләк итәрмен барысын җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын бүләк итәрмен барысын Сине туган көн белән синең бәйрәм минем бәйрәм гел шулай булса икән җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын күңелемнең бар җылысын бүләк итәрмен барысын җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын бүләк итәрмен барысын җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын күңелемнең бар җылысын бүләк итәрмен барысын җырларымның иң моңлысын таңнарымның иң нурлысын бүләк итәрмен барысын Исәмәт авылында якты дөньяга килеп, бүгенге көндә югары Ярки авылында матур гомер кичерүче кадерле сеңлебез Рәмзәлия Рәзиф кызы Газизова нәкъ бүген үзенең якты гомер бәйрәмен 45 яшьлек юбилеен каршылый. Без аны шушы һәрбер кешенең гомерендә бер була торган бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кадерле сеңлебез 1974 елның 21 сентябрында Исәмәт авылында Нәфисә белән Рәзиф Шагиевларның тату, ишле гаиләсендә 4нче бала булып якты дөньяга килде. Кеше яшьтән үк бик тырыш, уңган, максатчан, авырлыклардан курыкмый торган булып үсте. Мәктәпне яхшы тәмамлагач, Кушнарин районының авыл хуҗалыгы техникумында һөнәр үзләштерде. Кайда гына эшләсә дә, эшен яратып башкарды. Бүгенге көндә туганыбыз район үзәк дәваханәсенең медицина профилактикалау бүлегендә намуслы хезмәтен сала. Эшендә тырыш хезмәткәр, гаиләсендә бәхетле, үрнәкле тормыш иптәше, ягымлы, назлы, әни, туганнарына туган җанлы, ярдәмчел туган ул.
Тормыш иптәше Рөстәм Фәнәви улы белән берсеннән-берсе сылу, 3 кызларына гомер биреп, өчесен дә үзләре үрнәгендә яхшы итеп тәрбияләп үстерәләр. Олы кызлары Айгөл Башкорт дәүләт аграр университетында белем ала. Уртанчы кызлары Ирина 9 сыйныфта, төпчекләре Алина 3 сыйныфта укый. Кызлары үзләренә охшап бик сылулар, уңганнар, тырышлар. Сеңлебез, синең уңганлыгыңа карап сокланабыз. Хатын-кызларга хас булган сыйфатларның барысы да бар синдә. Үзең шибәрсең, үзең уңгансың, үзең булгансың. Һәр вакытта да өең ялт итеп тора. Бар җирдә дә тәртип, чисталык, пөхтәлек. Иртә яздан алып соңгы көзгә кадәр бакчагызда чәчкәләрнең ниндиләре генә үсми. Пешергән ашларың телеңне йотарлык була. Әрәмзәлия, юбилеем белән котлап, ниләр теләсәк тә аз сыман. Гомерең буена җитәрлек сәламәтлек, саулык телибез. Синең өчен генә бәхет теләп утырган иң матур чәчкәләрне дә бүләк итәсебез килә. Шулай бик күп язларны, кышларны, җәйләрне, алтын көзләрне кашылап, алдагы елларда да рәхәттә, тынычлыкта яшәргә сын. Сандугачлар сиңа бәхетле еллар теләп сайрасыннар. Ачык йөзләреңне сагыш борчулар саргайтмасын. Үстергән кызларыңның игелеген, туганнарыңның изгелеген күреп, тормыш иптәшең, кияүбез Рөстәм Фәнәви улы белән тигез булып, бар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, олылайган көннәрегезгә кадәр мәхәббәттә, бәрәкәтле тормышта яшәүеңне телибез. Киләчәктә дә бәхет шатлыклар гына кичереп, җылы нурларны сибеп, яшә әле. Туган көнең белән котлар өчен күпме матур сүзләр эзләдем. Таба алмадым шуңа теләкләрне, гади сүзләр белән тезәмен. Бу гомерләр бик тиз үтә димә. Уфтанырга әле иртәрәк, язмышыңа төшкән сынауларны алып куйсаң иде, читкәрәк. Без, туганнар, безне җепләр түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын уяклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә кирәк, терәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Яннарыңда булсын пар канатың, балаларың, тормыш гөлләрең. Һәр көнеңдә бәхет тоеп кына, үтсен синең килер көннәрең. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине якыннарың өчен күз карасы кебек сакласын. Дигән матур теләкләр белән тамамлаганнар хат юлларын сезнең якын туганнарыгыз, Иске Күктауда яшәүче апагыз Зифина, җизнәгез Хафиз һәм аларның балалары. Киләчәктә менә шулай бар кешеләрне шаккатырып, шатландырып, туганнарыгыз белән бергәләп, матур дус яшәргә сын. Ныклы сәламәтлек, бетмәс шатлык куанычлар теләп, кадерле кешеләрегезнең музыкаль күчтәнешен сезгә тапшырабыз. Хөрмәтле Рәмзәлия Рәзиф кызы. Seni minimi tuğanı, mini sinimi tuğanı, biz tuğanlar bürük nesilden. Sin atarda köngül, senin bilen jingil, tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yar yale sin bar, yar yale min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Yar yale sin bar, yar yale min bar, nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak görüşmesek, haller bilişmesek, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Sin minim dirəgim, min
senin yüreğin yaşasak da türlü dübekte gül şeşeğini koyar jimirle koyar doğan yaşı karşa yürekte yar yele sin var yar yele min var nihal tuğanım deyip yaşarga uzak güreşmesek haller bilişmesek yüreğerdi bilmeyim nişlerge Bayanlar Rinat Valiyev, Razil Kamalov. Birgalashib jimlik qilyapti. Har vaqtda so'y do'st tugan bo'lib yashashga nasib etsin. Yar yale, sin bar yar yale, min bar nihal tuganim deb dasharga. Uzoq kurashmasak, haller bilishmasak, yuragarni bilmayman ishlarga. Yar yale, sin bar yar yale. Nihal tuğanım deyip yaşarga uzak kuruşmasak haller bilişmesek yüreğerni bilmeyim işlerge uzak kuruşmasak haller bilişmesek yüreğerni bilmeyim işlerge